Гөлшәшәк Галиева. Ғәззәбану. Урам тыныч, бала чагадан башка олы карты күренми. Очрагыннары да исәнләшеп, хәл-әхвәл сорашалар да, тыныч кына китеп баралар. Карт өянке янына тиз килеп җитте Маһирә. Шунда киселгән агач төпләренә калын гына такта беркетеп, озын эскәмия сыман нәрсә ясап куйганнар. Өянке тирәсен йөреп, кайбер муртайган урыннарын капшый-капшый агачны өйрәнә башлады. Апай, син монда үзең генә нишләп йөрисең дигән тавыштан сискәнеп китте Маһирә. Башын күтәреп, як-ягына карады һәм артында басып торган чибәр генә яшүсмер кызны күрде. Менә бу япа ялгыз үскән, инде бик картайган өянкенең хәлен белергә дип килгән идем. Анысы әйбәт булган. Тик монда ялгыз килергә ярамый диләр. Аннары таң атаратмас вакытта бигрәк тә куркыныч диләр. Нигә ярамый? Нигә куркыныч диләр? Ул кеше башта саташа башлый, соңыннан ширләп үк китә икән диләр. Алай булгач, аның берәр тарихы да бардыр әле. Бәлки сөйләп тә бирерсең. Юк, аны Биби Җамал исемле бер әби сөйли. Аны шул өянкенең яшьтәше икән дип тә әйтәләр. Син мине шул әби белән таныштыра алмассың микән, сеңлем? Аның өе ерак түгел, моннан тәрәзәләре дә күренеп тора. Әнә. Күрәм. Әйдә бергәләп барыйк. Юк, монда ялгыз килгәнсең бит әле. Анда барасың да барасың инде. Аның исеме Биби Җамал булыр. Ярый алайса, Аллаһының рәхмәтләре яусын үзеңә. Сау бул акыллым дип, кызга янә сынаулы бер караш ташлап, өянкебез белән дә хушлашыйк инде диде. Үз гомереңдә ниләр генә күрмәгән серледән серле олуг өянке. Безгә кабат күрешүләр теләп тор. Исән-имин яшә дия, Маһирә кыз күрсәткән тәрәзәләргә карап китәргә кузгалды. Маһирә килеп кергәндә, карчык өендә иде. Йорт бик таза күренә. Өйнең эчендә дә чисталык, тәртип. Бик күркәм карчык икән, башында аппак яулык, өстендә матур гына зәңгәр сатин күлмәк, итәге шигелгән агыл япкыч ябып куйган. Әссәламу галейкум ва рахматуллаһ ва баракатуһ Биби Җамал әби дип зурлап сәламын бирде Маһирә. Субханаллаһ ва галейкум ассалам кызым. Йөргән аякларыңа җиңеллек, үзеңә күп саваплар иңдерсен бер Аллам. Син кем? Кемнең кызы буласың? Күзем күрми минем, таный алмыйм. Тавышың бик гүзәл үзе. Җансыз җаннарны да эритеп җибәрерлек дип әйтимме, әмма миңа таныш түгел. Нинди җилләр, нинди йомышлар китерде сине минем яныма дип, ачык тавыш белән сорауларын тезеп китте Биби Җамал. Мин бу авылныкы түгел, кунакка гына кайткан кеше әбекәй. Йомышым бер генә, сездән якында гына япа ялгыз үскән карт өянкенең тарихын беләсем килә. Аны сез яхшы беләсез дип әйттеләр. Сөйләмәссез микән? Сер булмаса, минем яныма сине кем җибәрде? Шул авыл кешесеме? Исемемне дә ул әйттеме? Өемне, тәрәзәләремне дә шул күрсәттеме? Әйе, әбекәй, ләкин мин аның өянке янына килгәнендә, кай тарафка киткәнен дә күрмәдем. Шибәр генә яшүсмер кыз иде ул. Исемен әйтмәде, әмма тавышы әле дә колагымда. Сорашуыма аптырама. Шушылай сорап килүчеләрдән син беренче генә түгел. Сөйлим, кызым, нишләп сөйләмәскә? Өянкенең үзе турында. Үскәндә ялгыз булмады ул. Аңа терәк булып, җил давылдан саклаучылары да барыя. Үзе чәчкәннәреннән тишелеп чыкканнары да күп булды. Хәзер ялгыз. Ялгыз агачка ышык юк дисәләр дә, карт өянкебез шөкер бирешми әле. Тагын күп гомере калгандыр. Яшәсен әле шаһид буларак. Тыңла алайса кыйссасында. Карчык бисмилласын әйтеп сөйли башлады. Бу бик күптәнге тарих. Миңа тиздән 97 яшь тула. Мин туганчы ук булган вакыйга ул. Безнең көйектә бөтен яктан килгән искиткеч шибәр Гөлҗәүһәр исемле кыз белән Мөхәммәд Нур атлы егет булган. Кечкенәдән үк бик дус булып бергә уйнап үскәннәр. Күршеләрдә икән әле. Өйләре өянкегә бик якын булган. Уйный торган урыннары да шул агач төбендә. Менә егет белән кыз үсеп буйга җиткәннәр. Икесе дә бик моңлы итеп җырлый торган булганнар. Мөхәммәд Нур җырлый башласа,
хәтта сайрар кошлар да сайрауларыннан туктап аны тыңлыйлар икән. Бу һич айрылмас ике гашыйк җанга сокланмаган кеше калмаган. Аларның даны тирә-юн авылларга да таралган ди. Авыл халкы туган-тумача яшьләргә матур язмышлар юраган. Менә бер көнне көтмәгәндә, уйламаганда кыз юкка чыга. Су буенда кир чайкарга төшеп киткән Гөлҗәүһәр эссез югала. Узак кайтмый торгач, егет борчылып су буена йөгерә. Басма өстендә буш чиләкләрен, чайкарга дигән кирләрен күреп, анасы да өнсез кала. Тиз генә тирә-юнгә күз сала, куак араларын караштыра, башы әйләнеп китеп суга йыгылмады микән дип, көянтәсе белән басма тирәсен тикшереп караганда әйтә. Елганың бу тирәсе шактый тирән. Юк, нишләп суга батсын ди ул? Кечкенәдән шушы суда йөзеп үстеләр бит алар. Шулай да Мөхәммәд Нур шума-шума шул тирәдән һәм елганың агышы буенча ерактарак та эзләп караган. Юк, суда түгел ул. Димәк, Гөлҗәүһәрне урлаганнар. Бу якларда кыз урлау йоласы юк-юкта очраштыргаласа да, үз авылы егетләренең берсеннән дә шикләнми Мөхәммәд Нур. Караңгы төшүгә атка атланган авыл егетләрен үзе белән алып, күрше авылларда да булалар. Ләкин кыз табылмый. Бердән-бер өмет, ул да булса, һәр йоланың үз тәртибе дигәндәй, икенче көнне иртәгесен кызны урлаган егетнең ир туганнары белән әтисе кыз өенә килеп хәбәр итәргә тиешләр. Йола үтәлми. Килгән-киткән кеше дә күренми. Кыз бер хәбәрсез югала. Бу вакыйга ике гаиләне генә түгел, бөтен авыл халкын борчуга сала. Телләрендә Гөлҗәүһәр дә Мөхәммәд Нур. Төрлечә фаразлаулар. Шынлап торып җин пәриләргә ышанучылар җеннәр генә алып киткәндер, бигрәк гүзәл иде шул диләр. Буй җиткән матур татар кызларын фәхешханәләргә сату өчен урлаучылар да бар икән дигән хәбәрләр дә тарала. Чигәннәр эше түгел микән дияр идек. Бу арада аларның күренгәннәре юк. Гөлҗәүһәрнең әнисе Марый авылына күрәзәчегә дә барып караган. Кызыгыз исән, ләкин өйгә кайтмаячак инде ул дигән имеш. Тагын бер өмет туа. 3 көннән базар көне. Ул Көйектән 6 чакрым ераклыкта урыс авылында. Атна сайын һәр якшәмбе олы базар. Кайлардан гына килмиләр дә ниләр генә сатмыйлар. Мөхәммәд Нур үзенең дуслары белән таң атуга шунда юнәлә. Менә шунда бер ят кызның усаллыгы белән дан тоткан урыс катнаш Кучат дигән авылда икәнен ишетәләр. Икенче көнне дуслары белән Кучатка юл тоталар. Ни хәл итмәк кирәк? Кыз урынына кыйналудан аңын җуйган Мөхәммәд Нурны арбага салып алып кайталар. Берничә көннән аягына басса да, ул инде элеккеге Мөхәммәд Нур булмый. Акылына зәгыйфлек килгән дип тә әйтә алмыйлар. Ябыга, сула, төннәрен йокламый, телсез калгандай бер кеше белән дә сөйләшми. Тик һәр көнне таң атар алдыннан карт өянке янына килә дә, моңлы җырларын җырлый. Сүзләрен дә, көен дә бутамый, бары да элеккечә. Тик аларның тагы да сагышлырак, моңлырак җырлануын сизмәү мөмкин булмаган. Гөлҗәүһәр сөйгәненең ошбу газапларын ишетеп изгәләнә. Ул да бик нык үзгәрә. Элеккеге Гөлҗәүһәрнең күләгәсе генә кала. Газаплы булса да көннәр үтә тора. Аның бала табу вакыты да якынлаша. Бер көнне кытышкыч хәбәр. Мөхәммәд Нурның карт өянке янында үле гәүдәсенә тап булып, авыл халкының күз яшьләре белән аны җирләгәннәрен ишетә. Ишетә дә, эшен тотып сыгылып төшә Гөлҗәүһәр. Һай, бу тулгак дигәннәре түгел микән? Ашыдан ашы тулгаклары, хәтта Мөхәммәд Нуры хәсрәтләрен, аны мәңгегә югалту кайгысын азга гына булса да оныттыра алмаган, киресенчә, тагы да тирәнәйткән генә. Янында Кендек әбисе белән кайнана булган кешесе бөтерелә. Кендек әби Гөлҗәүһәрнең тәнендәге хисапсыз кара янган урыннарны күреп, «Ай, балакаем, ни хәлләр түзәргә кирәк? Күпме бәби кабул итеп, мондый җәбер кичергән хатын-кызны беренче күрәм» дип аптырап калган. Әйдә, син үз эшеңне кара инде, җәме. Анысын үзе белә торгандыр. Ир хакын хакламагач, бөтен эше ду килә. Баланың ашыгуы бит инде бу. Бик яшь, рәтен башында белмидер. Ярдәм ит. Киңәшләрен бир үзенә, дип җикеренә үк башлый кайнана. Кызым, тулгагың шуңа кызулый. Малайдыр, бик тере күренә. Сиңа актык көчеңне туплап, үзеңә тырышырга кирәк. Җылама, кызым, җылама. Бу вакытта җылау көчеңне генә ала. Көчәнергә кара, кызым. Тырыш, балам, дип тилмергән Кендек әбисе. Тыңла олы кеше сүзен, сансызланып баланы харап итәсең бит.
Көчәнми генә бала тумый, шуны да белмәскә, дип кайнанасы да ризасызлык белдереп маташа җитмәсә. Юк, дип кычкырып күзләрен чытырдатып йомган бичара. Җир йөзендә бу мәрхәмәтсез тукымның дәвамы калырга тиеш түгел. Үз хәсрәтем үземдә калсын, аңа кагылмагыз. Рәнҗешләрем Мөхәммәд нурымныкы белән кушылып, шушы нигездә калсын. Гафу кыл, бер Аллам. Әбекәй, дуга, дуга. Дуга белән озат безне диясе килгәндер мәгәен. Чытырдатып йомылган шымырттай кара күзләр инде башка ачылмаган. Икенче көнне Гөлҗәүһәр карынындагы баласы белән гүриясе булган. Ялгыз өянке кыйссабыз шуның белән тәмам. Әллә җылыйсың инде? Дип Биби Җамал күзе күрмәсә дә кунагына таба борылды. Аллаһының рәхмәтләре яусын сезгә. Җыладым шул. Бу кыйссаны башкача тыңлап та булмыйдыр. Сезнең сөйләвегез үзе бер зур хәзинә бит. Мин бүген кайтуга язып куям, Аллаһы боерса. Ничек килдем әле? Кара әле, кызым. Син кемнең кунагы буласың? Үзең әйтмәдең, мин сорамаганмын. Өянке тарихын сөйли башласам, бөтен дөньямны онытам шул. Зариф абыйларга кайттым мин. Шулаймы ни? Алайса, Ташкиннан кайткан кунактыр инде син. Гәззә бануыбызның көндәше буласыңмы? Шулайрак шул, әбекәй. Язмыштыр инде, диде дә Маһирә тагын күзләрен сөрткәләп алды. Биби Җамал барында сизеп утыра. Яраткансыңдыр инде. Яратмасаң, хатыны, баласы булган кешегә чыкмасыйң. Әллә гаиләле икәнен белмәгән көе гашык булдыңмы? Юк, белдем. Хәтта хатынын өзелеп яратканын, яңа туган малайы барында белдем. Иләс-миләс чагымда түгел бит югыйсә. Ул вакытта инде миңа 21 яшь иде. Шибәр генә шактый гыйлемле егетләргә димләп тә, очраштырып та карамадылар түгел. Нишләтәсең? Берсенә дә күңелем төшмәде. Әллә соңарак калып та җитлектем инде. Нургалиегезне бер күрү белән әллә нишләдем. Аны аңлатып та, сүз белән дә сөйләп булмый. Күргән саен күрәсем килә. Күрсәм, янәшәмдә генә йөртәсем килә. Күрше бүлмәдә әти белән сөйләшкәнен генә ишетсәм дә, йөрәгем дөп-дөп итеп ярсып тибә башлый. Атылып шул бүлмәгә кереп китәрдәй булам. Ярый, Ходай саклады. Шундый халәттә айга якын азапландым. Йокым качты. Хәтта ашаган ризыгымның тәме китте. Көндезләрен тавышы колагымда, үзе бөтен төсе, кыяфәте белән күз алдымда булды. Гашык булу дигән хикмәт шушыдыр инде, улыймы, Биби Җамал әби? Минем тәмам чарасыз калган хәлемне әтиләрем дә сизде булса кирәк. Сылтау сәбәп табып, әйтик, зур сәүдәгәр фәлән әфәнде, төгән әфәнде белән очрашуга дип, Нургалине өйгә чакыра башлады әти. Анда без әнием белән катнашырга тиеш инде. Ходайның рәхмәте, Нургали дә миңа карап ала башлады. Ул күз ташлаган саен мин комач кебек кызарам икән. Монысын әнием әйтте. Шулай бер көнне әтием аны, гармуныңны алып, безгә кичке ашка кил дип чакырган. Әнием белән килешеп инде. Миңа әйткән кеше юк. Эштән кайтып керсәм, бөтен өйгә таралган тәмле ризык исләреннән башларым әйләнеп китте. Пешекче Суфия апа зур залда табын көйли. Суфия ханым, бездә тагын берәр атаклы сәүдәгәр белән очрашу буламы әллә дим. Үзем булса гына ярар иде дип уйлыйм. Мин тушнысын гына әйтә алмыйм. Әтиең үзе әйтер әле ди. Үзе бик тә серле елмая. Мин кулымдагы сумкамны ыргыттым да, әйдә йөгер аш бүлмәсенә. Ишекне ачар-ачмас кына колак салам. Әти белән әни нәрсәдер мәш киләләр, үзара пыш-пыш сөйләшәләр. Берни аңларлык түгел. Күңелем нидер сизенә. Алар миңа берәр көтелмәгән сөенче килсә, шулайрак кыланалар иде. Шулаймы? Кызык итим әле мин сезне, дидем дә. Эләктегезме дип ишекне ачтым. Килеп тә кердем, икесен бергә кочаклап та алдым. Шаккатты булар. Менә ичмасам, син бүген кеше төсле кызым, диде әти. Гел шундый бул. Без синең уйнап көлеп, шаярып йөрүеңә ияләнгән. Инде кайчаннан бирле сөмсерең кыйылып, ни ашавың, ни йокың дигәндәй безне борчуга салып йөрисең. Безнең бар куанычыбыз син генә, кызым. Шуны онытма. Әгәр син нидәндер канәгать түгел икән, борчуларың бар икән, үзебезгә әйт. Ялгыз яну, ялгыз көюдән дә авыр тагын ни бар икән? Аллам сакласын. Шулай дип әти бераз сабак та биреп алды. Әти, ярар, барында аңладым. Мин тырышырмын. Әгәр бүген кирәгем булмаса, планлаштырган бер эшем бар иде.
Миңа бераз тәмле әйберләрегезне бирегез дә, мин үз бүлмәмә әллүк дидем. Кирәгем булмаса дип инде. Юк, кызым, син уйлаган зур кешеләр түгел киләсе кунакларыбыз. Берсен син беләсең, Нургали, икенчесе аның дусты Нурислам. Каршы булмасаң дигән була бит әле. Кичке ашны бергә ашарбыз. Аннан үз җаеңны үзең карарсың тагы. Хәзер килеп тә җитәрләр инде. Әйдә, әнисе, табынны карыйк. Суфия ханымга эшлисе эшләреңне кушарсың да, ул китәр, диде әти. Әнием аңа каршы: Ай Аллам, миңа булышырга Суфия кирәк булачак бит, нигә җибәрәсең, диде. Маһирә өйдә бит, Маһирә булышыр, дип әти кырт кисте дә куйды. Мин исә эшемнән генә рәхмәт яусын әти дип өстемне алыштырырга элдердем. Иң кызыгы шул, Нургалием үзе генә килде. Нурисламга кибеттә өстәмә эш бирделәр. Ул бүген фатирына да бик соң кайтачак, диде. Ул кичне мин гомерем буена оныта алмам инде. Ризыкларны бик тәмләп, мактый ашады Нургали. Мин нәрсә ашаганымны, табында ни булганын бөтенләй хәтерләмим. Бер-беребезгә карап та алгалыйбыз. Күзгә күз очрашкан мизгелләрдә булды. Мин кызармасам гына ярар дип телим. Үчиткәндәй битләрем уттай яна. Ничек кызармасын инде ул? Нургали исә тыныч, үзгәрми дә, минем төсле каушамый да. Әнием китергән һәр ризыкны мактап ашавын белә. Әни куана, ашаган малда өмет бар, аша җаным аша, дип кыстый да кыстый. Менә монысын гына, менә бу калҗасын гына, менә бу кисәген генә дия ашата торгач, кунак: Рәхмәт, Зәйнәп апа, башка булмый. Минем әни дә нәкъ сезнең күк кыста башатырга ярата иде, диде. Алар хәзер мондый ризыкларны төшләрендә дә күрә алмый торганнардыр. Бүген мин гүя үз әнием кулыннан ризыкланган күк ашадым да ашадым. Гаеп итмәгез инде. Сагынам мин аларны, бик сагынам. Хатынымны да, туып кына калган улымны да бик сагынам. Миңа читен, бик тә читен булып китте. Кызгандым мин аны. Ә үзем шушы кешегә башымны җуеп гашыйк. Шул чак үзенә күтәрелеп карасам, күзләре мөлдерәмә тулы яшь. Түгелеп китмәсен дип ахры кул аркасы белән сыпырып куйды. Шул чагати: Әйдә, якташ, ал әле гармуныңны, бер көн эштә уйнаган кебек сыздырып җибәр димәсенме? Минем дә үз авылымны, әти-әниләремне сагынуларымны әйтеп сыздыр әле. Үзебезчә, татарча бер моңланып алыйк. Бирешмә, якташ, синең туган җиреңнән аерылуың вакытлыча гына. Ә минеке менә гомерлек булды. Җәсәдем дә чит-ят җирләрдә калачак. Әти-әниемне дә үз кулым белән җирли алмадым. Алар мине, мин аларны өзелеп сагынып, бер күрергә зар интизар булып яшәдек. Күпме татарларыбыз шукындырудан качып туган җирләрен мәңгегә ташлап китәргә мәҗбүр булды. Быелгы котышкыч ачлык янә безнең Идел буйларында башланды. Аңа корылык кына сәбәп түгел икәнен дә беләбез. Тик аны әйтергә генә ярамый. Тагын күпме кеше кырылачак. Сиңа килсәк, кайгырма. Мин сине сынап өлгердем инде. Син ышанычлы, гадел, зирәк акыллы булган егет. Синең өчен кулымнан килгәннең барын да эшләячәкмен. Сиңа сәүдә өлкәсендә гыйлем алырга һәм урыс телен өйрәнергә кирәк. Укытучысы каршыңда утыра. Үзең тырышсаң, миннән дә, Маһирәдән дә эш калмас. Ну әти, минем белән сөйләшмичә дә шулай эшләп буламыни? Мин риза булмасам әгәр, дидем. Ә син кем кызысың? Әллә онытып җибәрдеңме, дип тыныч кына җаваплады әтием. Менә шулай, Нургали әфәндем. Бу йортта миңа әти-әни дигән мөһер сугылып, берәр эш йөкләнә икән. Ул үтәлергә тиеш. Понятно? Әмма мин ялкауларны яратмыйм. Сүз тыңламаучы, өй эшен үтәмәүче укучыларны җенем сөйми дип шаяртуымнан өчесе дә көлеп җибәрде. Әниемә минем бу сүзләрем әллә ошамады инде. Ул мине әйдәле дип аш бүлмәсенә алып китте. Сөйләшергә дә өлгермәдек, гармун тавышы. Шул кадәр моңлы, мин ишетмәгән көй. Залга атылдым. Үзләренә күренмичә генә көйнең ахырын уйнап бетергәнен көттем. Йөрәк бәгырьләреңне сызлатырлык моңлы көенә Нургалинең шушы көйнең үзе таләп иткәнчә уйный алу осталыгына таң калдым. Түзмәдем. Нинди көй бу? Композиторы кем? Шулай оста уйнарга сезне кем өйрәтте, дип сорадым. Безнең авыл көе ул. Көйне чыгарган кешесен әйтә алмыйм. Минемчә аны беркем дә белмидер, диде ул. Бу көйгә кызым
Әле генә без искә алган үз татарларыбызның ачыдан ачы язмышы, хәсрәте салынган. Шуңа күрә дә шулай моңлы, үтә моңлы ул, диде әтием. Көн арты көннәр үтте. Рус теленнән Нургалигә бик теләп дәресләр бирәм. Аннан соң җыр, музыка дәресләре китә. Менә шулай без бер-беребезгә һаман якыная бардык. Күбрәк мин яраттым бугай. Миңа шулай тоела. Ниһаять, без никахлашып, бергә яши дә башладык. Әле авылга көндәшең янына да кайтырга батырчылык иткәнсең. Ничегрәк кабул иттеләр соң үзеңне? Зарифлар нәселләре белән көекнең иң дәрәҗәле кешеләренең берсе. Алар киң күңелле, мохтаҗларга ярдәмле, тырыш булган кешеләр. Гәззәбануда авылыбызның күрке, әйтәләр бит әле, килен кайныш туфрагыннан яралган дип. Ул да бик уңган булган, ачык чырайлы, үзләре төсле үк мәрхәмәтле бала булып килде. Минем үземне дә ач үлемнән алар коткарып калды. Шешенә башлаган ием инде. Гәззәбану белән Зөлкамал көн сайын чиратлашып килеп, ризыкландырып тордылар. Алар мине генә түгел, байтак кешеләрне саклап калган затлар. Әле шушы арада гына вафат булган мәрхүм Газизҗаныбызны да. Урыны җәннәттә булсын. Нургалинең Ташкентнан җибәреп торган ярдәме аркасында. Эй, җаным, барыгызга да Аллаһының рәхмәтләре яусын. Әйтсәм әйтим инде. Нургалиеңнең кендек әбисе булам мин. Аны кулыма алган минутларда бер Раббымнан монысын үзең сакла инде. Гомерле итә күр дип сорап ялварганнарымны һич онытасым юк. Күзем сукрайганчы авылыбызда кендек әбисе булдым. Аннан миңа ярдәмгә Гиззелбанат килде. Аллага шөкер, безнең авылның туфрагы бик уңдырышлы булып чыкты. Тупырдаталар гына хатыннар, җанашларым. Төн йокылары күрмәгән чаклар күп булды инде. Күбесенчә төнлә туалар бит алар үчиткәндәй. Кай төннәрне чиратка баскандай 3-4 бала кабул иткән чакларда була я. Авылның бер башыннан икенче башына чабайык инде Гәззелбанат белән. Шөкер, бик тату эшләдек без. Карале биби Җамал әби, ул Гиззелбанат апаны килде дидегез. Бу авылныкы түгелмени ул? Юк, Казан кызы. Ул безнең ишегенә түгел. Зур духтыр. Әллә профессормы шунда, шундый кешенең кызы диләр аны. Ул кендек әбисе генә түгел, белмәгән эше дә юк бугай аның. Ирактан, урыс авылларыннан имгәнгән ирләр дә килә аңа. Алар аны бик зурлап, хастаправ бит ул диләр. Эше төшкән һәм балага уз алмаган хатыннарның карап торганнары ул. Безнең авыл тирә күршеләр генәме, Казанның үзеннән дә киләләр аңа. Эше төшкәннәргә ничек ярдәм итә икән соң ул? Шүлмәк сала. Аның кечкенә генә бик матур шүлмәге бар. Минем үземдә дә булды ул эш төшү дигәннәре. Без хатын-кызлар җүләррәк бит. Кайчакта ирләр күтәрмәгәнне дә күтәрәбез. Авыл җирендә хатын-кызга яшәүләре бер дә җиңел түгел шул. Ярыйла ул ирең таза, сине жәлли торган булса. Аларның да төрлесе бар бит. Ширлеләре дә, ялкаулары да. Минем Мифтахетдинем, җан кисәгем, урыны җәннәтнең түрендә булсын. Иллә дә булган кеше. Кыйып куйган балта остасы булды. Аның үз кулы белән салган йортта яшим, мең шөкер. Ачуланган чакларым да булгалады. Акча яратты. Шит авылларда да йортларны күп салды. Куна төнә йөргән чаклары да булды. Шаяргалаган чаклары да булгалады бугай. Үзем күрмәдем. Кеше сүзе кеше үтерер дигәндәй, кеше сүзе белән борчымадым, артыннан да йөрмәдем. Бәлкем, шуңа да рәхмәтле булгандыр. Бар да тигез җәннәттә дигәндәй, төрлесе булгандыр инде. Ул югында капчык-капчык ашлыгын да, бәрәңгесен дә кем күтәрсен. Менә шул вакытта эшем төшкәндә инде. Ярый Гиззелбанат үзенең шул сихри шүлмәге белән үз урынына утыртып куйды, рәхмәт төшкере. Картым, әйтер хәлем юк, үземә йомшак булды. Үз гомерендә бер каты сүз әйткәне дә булмады. Сагынып кайтырые, рәхәтем минем дип, мине дә рәхәтләндерәе җанашым. Менә аннан башка инде 7 ел. Безнең яндагы ялгыз картайган өянкебез күк, мин аны үзем байтирәк дим. Мифтахетдинемне дә юксынып яшим. Сине үзенә тарткан шул өянкенең
үзен яраткан Гөлҗәүһәр белән Мөхәммәд Нурны сагынмыйдыр, юксынмыйдыр дип беребез дә әйтә алмыйбыз. Ул әлегә картаеп, муртаеп бетсә дә, тере, җаны бар, яши. Кешеләр өчен ике гашыйк җанның фаҗигале тарихын онытмасыннар, гыйбрәт алсыннар дип шулай азапланып булса да. Ә син, Маһирә, теге кыз әйткәннәрне күңелеңә якын алма, шикләнмә. Бер вакыт ул тарихны сөйләргә дә ярамый дигән сүз таратучылар да булды. Ни хәл итәсең? Ышанучылар да табылды. Ә мин сөйләвемне дәвам итәм. Барыбызның да язмышларыбыз Аллаһы Тәгалә кулында. Аңа бары да мәгълүм. Гөлҗәүһәрне урлаган үтә явыз егетнең һәм аның ата-анасының язмышы да кеше ышанмаслык. Гөлҗәүһәрне җирләгәннән соң, шул ук җәйнең бер давыллы төнендә аларның өйләрен бөтенесе изрәп йоклаганда яшен суга. Яшене дә гадәти булмаган имеш. Өй эчендә бөтен җирне айкап тәгәрәп йөри торганы булган диделәр. Зур 2 катлы йорт урынында бары кара кисәүләр генә калган диделәр. Абау, дөрес микән ул, әбекәй? Аны мин, кызым, дөрес дип тә, дөрес түгел дип тә әйтә алмыйм. Ярар, кунагым, әйтергә яраса, минем дә сиңа гадәти булмаган бер үтенечем бар бит әле. Җыеннан соң кичке уенда синең скрипкәдә уйнап җырлаганыңа шаккатмаган кеше калмаган, сөйләп бетерә алмыйлар. Бик тә ишетәсем килә. Ишетеп кала алырмынмы, юкмы белмим. Нургали белән сөйләшермен әле мин. Әгәр башка күреш алмасак, еллар үтеп, минем вафатым турында ишетсәң, Гатиятулла кызы Биби Җамал әби рухына дип дуга кылырсың, яме? Ташкентка кайткач, әти-әниеңә сәламнәремне тапшырырга да онытма, яме? Гәззәбану белән тату яшәргә тырыш дип әйтеп кенә бетерде Биби Җамал, ишекне шакылдатып, Нургали килеп кермәсенме? Маһирәсен күреп, күзе дүрт булды егетнең. Син монда ничек килеп эләктең әле? Кендек әбисе кулында яңа гына җылы-җылы дөньяга килгән Нургалиемне күрергә дип кергәнем, диде Маһирә. Күзем тимәсен. Бик тапкыр да икәнсең әле дип суклануын белдерде карчык. Әбинең күрмәвеннән файдаланып, гашыйклар битләрен биткә куеп, бер-беренә сеңеп бетеп кочаклашып алдылар. Әбекәй, менә монысы безнекеләрнең яңа гына мичтән алган вак бәлешләре сиңа күчтәнәшкә. Иртәгә Коръән ашына чакырып кайт дип җибәрделәр мине. Сәгать 12 тулыр алдыннан үзем килеп алырмын. Намазын бездә генә укыр диделәр. Ай, рәхмәт төшкерләре. Мине куандырган өчен Раббым сезне дә куандырсын. Кайтып җиткәч тә әти-әниеңә, яраткан Гәззәбануыма рәхмәтләрем белән сәламнәремне тапшыра күр, улым, дип озатып калды карчык. Биби Җамал карчык Маһирә белән очрашудан, соңыннан гына булса да Нургали белән күрешүдән нык дулкынланып калды. Гәззәбану белән икесе бергә килеп кергән булсалар, бу кадәр үк талкынмас иде җаны. Маһирәнең кем икәнен ачыклауга, үзе өчен иң кадерле кешегә әйләнгән Гәззәбану күз алдыннан китмәде. Кызганды ул аны, бик кызганды. Маһирәнең авылга кайтырга җөрьәт итүен үзенчә аңларга тырышты. Аңа нәрсә? Үлеп ярата, гыйшкыннан аерылып, атналар буе ялгыз яшәүгә ничек төссен ул? Гәззәбануның йөрәгенә төзәлмәслек тирән җәрәхәт алып кайтуын каян белсен? Бала чагыннан ук зур байлык белән яшәгән әти-әнисенә бердән-бер бик кадерле кыз булып, ни генә кылса да үз ихтыярында, үзе теләгәнчә генә яшәгән кыздан ни көтәсең? Ә менә авылыбызның иң акыллы егете дип йөргән Нургалинең Гәззәбануга карата гафу ителмәслек бу рәхимсезлеген ничек аңларга? Төрлечә уйлап, хәтта үзенең Мифтахетдинен дә Нургали урынына куеп карады. Юк, ул бер кайчан да мондый юлга басмас иде. Шушы уйларыннан арына алмаган Биби Җамал ястү намазында гомер булмаганны буталгалап бетте. Аптырагач ишек алдына чыкты. Хай, борынны ярып кергән җәйге саф һава, бөтен кара җирне каплап үскән бәбкә үләннәреннән таралган алма исләре. Тын гына искән җилгә агач яфракларының лепердәгән, чыпчыкларның чыркылдаган тавышлары җаныма мең шифадыр. Күзләрем күрмәсә дә, барын да ишетеп, тоеп, сизеп тора алуларым Аллаһы Тәгаләмнең миңа биргән зур бүләгедер. Әлхәмдүлиллаһ.
Коръән ашы. Икенче көнне Зарифлар өендә бик күркәм Коръән ашы уздырылды. Өй тулы кунак. Нургалинең кендек әбисе Биби Жамал карчык белән Хафизның кендек әбисе Гиззел Банатны бик зурлап, икесен рәттән Хәҗәрбикә абыстай каршына утырттылар. Коръәнне абыстай укыды. Мәҗлеснең барышын, аның бөтен тәртипләрен үзләрендә уза торган мәҗлес тәртипләре белән чагыштырып, зур игътибар белән өйрәнеп утырды Маһирә. Абыстайның Коръәнне яттан, мәкам белән укуына һәм сүрәләрнең мәгънәләрен аңлатып бирүенә таң калды ул. Аның үз-үзен тотышы, сөйләм теленең бай булуы тәмам әсир итте Маһирәне. Абыстайның үзенә битарафлык күрсәтеп, я Зариф вә Зөлкамалның икенче килене, я Нургалинең яшь кәләше дип тә әйтмәве, фәкать ерактан килгән кунагыбыз Маһирә дип кенә атауына күңеле кителеп куйса да, сиздермәде, йөзенә дә чыгармады. Никахларын яңартмыйча торып, мәчетнең үзен танымавын аңлады ниһаять. Хәҗәрбикә абыстай үзенә тапшырылган вазифаны җиренә җиткереп тәмамлаганнан соң, миңа китәргә рөхсәт булса, кузгалыр идем. Хәзрәт көтәдер диде. Абыстайны озаткач, Биби Жамал карчык хуҗалардан сүз сорап алды. Җәмәгать, сез барыгыз да җыеннан соң кичке уенда Маһирәнең скрипкә, Нургалинең гармон уйнап җырлаганын ишеткән кешеләр. Минем күршеләрем шак катканнар, сөйләп бетерә алмыйлар. Бик тә ишетәсем килә иде. Коръән ашы бик күркәм үтте. Хак Тәгалә кабул итсен. Аш ашка, урыны башка дигәндәй, ишек алдына я бакчага чыгыпмы җыр музыка тыңлап алсак, шәпнең дә шәбе булыр я. Гәззә бануым да җырлар я дип өметләнәм. Нургали киткәннән бирле ни моңлы җырлаган кеше Зарифны да ишеткән булмады. Шул вакыт өй алдыннан Хафизның тавышы яңгырады. Бабай, бабай дим, тизлек, шомылт янындагы кылт айыла. Рәхмәт улым, егетләр әйдәгез минем белән. Булай булгач, бу тирәдә концерт ясап булмас. Биби Жамал әбиегез ятып торсын, урын салып бирегез дип Зариф егетләрне алып чыгып китте. Саҗидә тиз генә өстәл арасыннан чыкты да, менә җәмәгать, күрше күләнне җыеп, Коръән укытуга Аллаһы Тәгаләнең рәхмәте шушыдыр диде. Шушы йортка үрчем бит бу. Хәҗәрбикә абыстай әле өенә дә кайтып җитмәгәндер. Читкә җибәрмичә җыеп кына ала күрсеннәр инде. Быел үрчем ишлерәк булса, бер үрчемне сезгә бүләк итәрмен дигән иде әле Зариф абый. Бирсен Ходай. Коръән артыннан монда җырлап утыру килеше бетмәс. Мин барыгызны да үзебезгә чакырам җәмәгать диде. Мин чәй әзерли торам. Ә сез битләрегезне яулыкларыгыз белән урагыз да шыпырт кына безгә элдерегез. Мондый вакытта кортлар кешеләрнең бимазалап йөрүен яратмыйлар. Әйдә Маһирә, син скрипкаңны ал, Гәззә гармунны алсын. Зөлкамал апайның монда кирәк булуы бар. Гиззел Банат апа, син Биби Жамал әбине култыкла. Сөйләвең дә бик дөрес, Саҗидәкәем. Рәхмәт яусын. Миңа бер сукыр карчыкка үтенешемне аяк астына салмыйча бәйрәм ясарга алынганыңа мең рәхмәт. Раббым сиңа үрчемне юмарт бирсәе, Зариф абыеңнан бер умарта балкырты, үзеңә дә корт анасы бәхетен биреп, Нурисламыңны да бәхеткә күмсәңие дип, Саҗидәне сөендерүдән үзе дә сөенде әбекәй. Биби Жамал әби, сезгә нинди җырны җырлыйсың дип сорады Маһирә. Мин аның исемен әйтә алмыйм. Күршемдә Җәмилә исемле 14 яшьлек иллә дә моңлы тавышлы кыз үсә. Ул аны язып та куйган, инде җырлап та маташа. Тагын бер тыңласам өйрәнеп бетәрем ди. Мин аңа сездә буласымны әйттем, бәлки әле үзе дә күренер. Бар икән моң ул балада. Аны тыңлап, сукыр күзләремнән яшь чыкты. Бер җырыңның исемен Әллүки диде бугай. Анысын да язып алган инде. Үзең киткәнче шул кызга тагын бер-ике җырыңны өйрәтсәң, бу авылда синең исемең Маһирә югалмас дип уйлыйм. Шитенсенмә. Бик зиһенле кыз ул. Мин белгән мөнәҗәтләрне 2 тыңлауда өйрәнеп бетте. Мине җылаткан җырлы күңеленнән очып киткән кош турында. Тәфтиләү дигән җыр ул, дип җырның исеме табылуына Нургали белән Маһирә сөенеп куйдылар. Сез мине шул кадәр кызыксындырдыгыз ул кыз белән. Бик теләп өйрәтер идем мин аны. Әйдә Нургали, Биби Жамал әбине илтә барганда, мин дә барыйм әле синең белән. Бүген үк танышыр идем, диде Маһирә.
Ай, рәхмәт, балакайым. Гәззә Бануны да калдырмагыз, аның да тавышы моңлы бит. Җәмиләне белә дә торгандыр әле ул. Бергә йөрегез, балалар. Китәр көннәрегез дә якыная бит. Ай, ул ялгызлыкның ачыдан да ачы газаплары. Башына төшмәгән кеше генә белми аны. Үземнән беләм. Маһирә скрипкасын алып бераз көйләде дә, Нургали белән килешеп, башта көйне генә яңгыраттылар. Аннан Маһирә җырында сузды. Очты дөнья читлегеннән тарсынып күңелем кошы. Шат яратса да, җиһанга ят яраткан Раббысы. Эй, мөкаддәс моңлы сазым, уйнадың син ник бик аз? Син сынасың, мин сүнәмен. Аерылабыз ахрысы. Тыңлаучылар, барысы да моң эчендә. Күзләр мөлдерәмә. Бу йөрәкләрне сулкылдатырлык җырны кабат тыңлау бәхете Биби Җамал карчыкның үтенүе буенча оештырылгач, аны да күзәтәләр. Ул бит Җәмиләне тыңлаганда да скрипкасыз бит әле. Сукыр күзләремнән яшь чыкты дип сөйләде. Әйе, бары да күрде. Әбекәйнең күзләреннән яшь таммый. Ул ага. Хәзер Маһирә үзе дә бу җырны тыныч кына җырлый алмый. Элек ул аны бик җиңел башкара иде. Авылга кайткач, монда төрле каршылыклар, төртмә сүзләр, никахны яңарту кирәклеге үзе генә дә күпме айкада аның күңелен. Күз яшьләрен түгеп, ялгыз үткән төннәре, Нургалиенә карата да шик-шөбһәләр, саны китсәң күп инде алар. Менә булар барысы да үтә хисле, нечкә күңелле Маһирәнең үзен дә тәфтиләү җырын күз яшьләрсез җырлый алмау хәләтенә китерде. Бер авык тынлык урнашты. Ник бер тавыш, ник бер сүз чыксын. Тыңлаучыларның барысы да Биби Җамал әбинең сүзен көтә. Менә шунда кемнеңдер әкрен генә үксеп алгалаганы ишетелеп китте. Маһирә, ерактан кайткан кунагыбыз абыстай әйтмешли. Ул белми әйтмәс. Үзәгезгез җырыңны тыңлаганда сине йөзең, төсең, бөтен кыяфәтең белән күрәсем килде. Күрдем дә шикелле, колакларым белән. Янымарак кил әле. Маһирә скрипкасын калдырып, кыяр-кыймас кына Биби Җамал карчык каршына килеп басты. Әбекәй аның кулларын назлап кына сыйпап җыерчыклы яңакларына куйды. Аннан соң иреннәренә китереп үбеп тә алды. Сүзсез генә йөзенә кагылды. Башыннан, чәченнән сыйпап, үзенчә дөресрәге хатын-кызларча назлап, сыпыргалап, буй-сынында күрәсе килгәнен яшереп тормады. Иң кызыгы, Тәскирә белән Хафиз балакайларның әле сузылып, әле чүгәләп, әбекәйнең куллары йөреше артыннан калышмаска тырышып күзәтүләре булды. Барысын зур кызыксыну белән күзәтеп торган кунаклар ни дияргә дә белмичә әбекәйнең соңгы сүзен көтте. Ниһаять Биби Җамал тынычланды булса кирәк. Мин бүген яшемә күрә колакларымның ишетү сәләтен югалтмавыннан сукрайган күзләремә тугры ярдәмче булып калганын аңладым. Моны бер Аллаһымның кыдрәте дими, ни дисең? Әлхәмдүлиллаһ. Фақат чәчләрендә генә хаталанганмын икән. Мин Маһирәне Гәззә Бануымныкы төсле озын тылымнар белән күргән идем. Әбекәй, бер дә хаталанмагансыз бит. Минем дә тылымнарын озын вә калыннар иде. Яңа модага ияреп кистереп ташладым бит жүләр баш. Алар минем дә бик тиз үсә. Икенче кайтуымда, Аллаһы буйырса, әниемнеке төсле озын тылымнарым белән күрерсез. Кистерәсемне белгәч, әтием дә каты тормады шул. Ризалашканда әйтте. Ә кистереп кайткач, девушка легкого поведения дигән булды булуын, йомшак кына итеп. Үземә ашагач, аңа да исем китмәде дип, Биби Җамалны бүлдереп, үзенең чәч тарихын кыстырды Маһирә. Бу җырыгыз өчен нинди генә рәхмәтләр әйтсәм дә аз булыр. Эй, үкенгәнием соң шул кичке уенны күрми калганыма. Син анда җырны язган шагыйрь Тукайның үзе турында, аның авыруы, үлеме турында да сөйләгәнсең икән. Бер көтү балаларга аның җырларын да җырлап күрсәткәнсең әле. Түзмәде. Гыйззел Банат та сүзгә кушылып китте. Беләсезме, ул балалар Нургали абый авылга бөтенләйгә кайтсын иде, Маһирә апай безнең мөгаллимәбез булсын иде, рәхәтләнеп сүзен тыңлап укырыйк, безгә Тукайның бик күп әкиятләрен сөйләрмен әле дигән ие, үзе күренми диләр икән.
Әйтәсез сүземне әйтеп бетерим әле дип әбекәй янә сөйли башлады. Нургали белән Нурислам яшьтиләр. Икесе дә сүз куешкандай бер төнне бер артлы туып яталар бит. Шакты йөгерттеләр алар мине. Буйга җитеп, өйләнүләрен дә бер көнгә туры китергәннәр. Әллә белеп, әллә белми, туйларын тагы икесе килешеп, беренче көнне Нургалинеке, икенче көнне Нурисламныкы булды. Эй, ул туйлар онытылырлык кынамы? Анда да нинди генә җырлар җырланмады. Гәззәбану белән Нургали Галиябану җырын җырладылар. Әйдә, бүген туйларын искә алып җырласыннар әле, диде. Шуны гына көткәндәй, Нургали гармунын алып уйнап та җырлап та җибәрде. Шитән аша төшкән чакта бүрәнәгә абындым. Минуты, ай, сәгате, ел, Гәззәбану сылуым иркәм шул кадәрле сагындым. Аңа Гәззәбану кушылды. Таң әтәчләре кычкыра, аерылуның билгесе. Бу бүләгем сине сөеп, Хәлил бәгърем җан кисәгем, чын күңелемнән кайнап чыккан вәгъдәләрем билгесе. Маһирәгә шул кадәр үзенчәлекле булып яңгырады бу җыр. Ачыклыйсы килеп, соравын да бирми кала алмады. Нургали, чыннан да Гәззәбану дип җырладыңмы, әллә бүген генәме? Нәкъ шулай, Маһирә. Менә шуңа күрәдер дә туй кунаклары, ярты авыл халкы бу җырны алардан, белмим, тикмәгә генә әллә ничә кабат җырлатмаганнардыр дип сөенеп җавап бирде Биби Җамал. Хәзер чират Нурислам белән Саҗидәгә дип тәстәде. Яна Маһирә тынгы бирми. Саҗидәләрнең җырлыйсы җырларын никтер әйтмисең әле, әбекәй? Алар үзләре белә, кызым. Нургали уйнап җибәр әле, диде Биби Җамал. Нурислам Саҗидәсенә тутырып бер карап алды да, каш карасы күзеңдәле, буй зифасы үзеңдә. Айли Саҗидә, агым суда, басма өстендә кирләр чайкый сай җирдә, дип җыр сузды. Саҗидәсе исә, ай туганда тудың мәллә, ай нуры бар йөзеңдә, дип дәвам итте. Аннары икесе бергә, Айли Саҗидә, агым суда, басма өстендә кирләр чайкый сай җирдә, дип җырладылар. Нургали, Гәззәбану, Нурислам, Саҗидә дүртесе бергә кушымтасын җырлап, җырны тәмамладылар. Биби Җамал: «Һай, рәхмәт төшкерләре. Күптәннән моның хәтле җан рәхәтлеге кичергәнем югые. Әйтерсең лә сезнең туйыгызда ләззәтләнеп утырам. Зариф, Зөлкамал, сезнең өчен бу җырлар бигрәк тә кадерледер. Ул вакытта нәкъ шулай җырладылар бит алар», дип сагынып искә алды. Маһирә үзенең көндәш икәнен дә онытып җибәрдеме? Гәззәбану кара әле. Әгәр Биби Җамал әби теге кичке уенда булган булса, нинди генә хикмәтләр чыгармаган булыр ие. Сез белгәнсез бит инде аны. Ни Нургали, ни син искә алмагансыз, диде. Эй, Маһирә, җыен көнне мин шуларны гына уйлый алырлык идемме? Нургали 97 яшендәге карчыкны ничек борчымак кирәк дип уйлагандыр. Турып шаккатам мин сиңа, Маһирә. Гафу ит, Гәззәбану, дип аңа җылы гына карап, башын иеп куйды көндәше. Рәхмәт. Гафу үтенергә кирәкми, Маһирә. Бәлки синең гаебең дә юктыр. Ирләр ир булып калалардыр инде. Хатын-кызның түземлелеген Раббым аларга бәлки белеп бирмәгәндер. Көндәшләр арасындагы менә шушы кыска гына сүз алышу аларның беренче чирканчык алып караулары булмады микән? Ташлы ярга бару. Ул көнне барысы да чаптар тирәсендә мәш килде. Дугадагы җиз кыңгырауны, шилдерләрне кабат ялтыратып алдылар. Зур кара лаклы тарантаска Гәззәбану чәчәкләре янып торган түшәген салды. Зариф күчәрләрне, тәгәрмәч һәм башка дирбияләрне дә тикшереп чыкты. Бу төр эшләрдә бабасының иң зур ярдәмчесе һәм дә киңәшчесе билгеле инде Хафиз. Ир орлыгым бит ул минем. Эшкә кулы ятып тора балакаемның, дип сөя уланы. Улым, кузлага кайсы сырманы салык икән, дип сораган булды бабасы. Теге калын матул сылманы салык. Тышын әни шиккәнен. Миңа әти, син күчел булылсың, диде. Ялал, дидем. Бабай, ул сылма кайда икән? Әниең беләдер, улым. Әнисе, иштәсеңме? Дип үзе белсә дә белмәмешкә салышып, килененә дәште Зариф. Кунак апай йоклый торган чыланда ул, балам, дигән тавышка бу матур ыгыз-гылы манзараны кызыгып та, көнләшеп тә күзәтеп торган Маһирә уянып киткәндәй, хәзер үзем алып чыгып бирәм, дип ашыгып өйгә керде.
Бу вакытта атны чистартып, ялларын тарап торган Нургали әтисенең бу акыллы хәйләсенә рәхмәтле калды. Ник дисәң, иртәдән бирле Маһирә өчен күңеле борчулы иде аның. Баядан бирле келәт янында кимсетелгән ятим баладай сүзсез генә басып торган Маһирәсе бик кызганыч булып тоелды аңа. Инде барасы килмәгән икән, барасы килмәвендә дә Нургали үзе гаепле түгелме соң? Хатынының теләген үтәп чакырмады бит ул аны. Шомырт төбендә китабын гына укып утырсасың дигән уй да үткән иде аның башыннан. Шул вакыт Маһирәнең «Хафиз, менә ул син сораган сырма. Әйдә бергәләп куйык әле» дигән үтә ягымлы тавышы Нургалинең күңелен күтәреп җибәрде. «Ай, рәхмәт кунак апасы, син булмасаң каян табарыйк без аны? Улам, сырманы куйгач, икегез бергә чаптар янына килегез әле. Аның сезгә нидер әйтәсе килә бугай» дип аларны үзенең янына чакырды. «Я, чаптарны карагыз әле, матурайганмы? Ерак бабайларга кунакка барырлык булганмы? Шуны иштәсе килә аның» дип йомшак кына итеп Маһирәнең иңбашларыннан тотты да аны ат янына якынрак китерде. «Хей, әти, матул булмыйча, зилә матул. Мин бер нәрсә эшләсәм, бабай миңа маладис улым булдылгансың дигел. Син дә маладис әти. Җылык-җылык итеп тула, шишти булган. Сыйпап кына атыласы килә» дип Хафиз атны сыйпаштыргалап та алды. «Кая, шикәл каптылыйм әле үзенә» дип кесәсеннән бер кисәк шикәр алып учына салды да чаптарга сузды. Маһирәнең кыты алынып, «Ай җаным, кулыңны тешләмәсен» дип Хафизны үзенә таба тартты. «Нишләп тешләсен? Син бигләк инде» дип көлеп җибәрде Хафиз. «Мә, үзең билеп кала». «Юк, куркам, әйтә генә күрмә» дип Маһирә Нургалиенә елышты. Аларның икесенә дә рәхәт булып китте. Бу минутларда аларны баядан бирле күз уңыннан җибәрмәгән Гәззәбану нишләргә дә белмәде. Соңгы көннәрдә бераз тынычланган кебек йөрсә дә, ниһаять көндәшлек утында гомере буе яначагын аңлады. «Эй, кулкак куян, мин кулыксам бабай шулай дип әйтә. Әти дим, кунага пайда булсын әле безнең белән, көләсене кителә ул» дип Хафиз әтисенә дәште. «Үзең чакырдыңмы соң? Ул сине күбрәк ярата бит». «Ялал, чакламалайса. Кунак апай, әйдә син дә бал безнең белән таслы ялга. Таланта зул, син әни белән утылылсың. Әти белән без кучыллал, кузлада утылылбыз. Чапталдан да кулыкмый башлалсың» дип күңелендәгесен тизеп китте сабый. Кунак апай әдә җәдә димәде. Бары «Эй сабый» дип Хафизны кочагына алып, яшь аралаш елмаеп куйды. Җигүле чаптар нигә утырмыйлар инде дигәндәй тынгысызлана башлады. Аякларында тыпырдаткалап куя. Әнә әти-әнисе белән Тәскирә дә Хафизны озатып калырга кереп җиттеләр. Тәскирә кулында кечкенә төенчек, Нурисламда нидер тоткан. Урам як капкадан Гиззел Банат үзенең ашап кына түгел, хәтта карап та туйгысыз катлы паштетын күтәреп килеп керде. Өйдәгеләр никтер озаклыйлар. Чаптарның башка көтәр чамам юк дигәндәй кешнәп җибәрүе булды. Шуны гына көткәндәй әчебал тулы ширекле шешәсен күтәреп Зариф килеп чыкты. Аның артыннан гадәттәгечә шактый зур төенчек тоткан Зөлкамал күренде. Ниһаять гармунын кочаклап, бер кулына Ташкент күчтәнәчләре салынган затлы сумкасын тотып, икенчесе белән яшь кәләшен җитәкләп, Нургали дә күренде. Яшь хуҗасын күргәч малкайның шатланулары, әле башын борып, муенын сузып Нургалигә якынаерга тели, әле иреннәрен дерелдәтеп нидер әйтергә теләгәндәй, тамак төбеннән кыска-кыска гөрелте авазлары чыгара. Бәлки ул безне ташлап китмә, кал туган өеңдә дип әйтергә телидер. Аңлады Нургали. Ничек кенә аңлады әле. Малкайының үзенә сузылган башын кочаклап, яңакларыннан үпте. Икесе дә мөлдерәмә күзләре белән бер-берсенә карап тынып калдылар. «Рәхмәт чаптарым. Минем сагынуымны башкалар да синең кебек аңласалар иде» дип куйды. Әйе, ат белән ир-атның бер-берләрен тирән аңлый алуы серләрнең середер. Менә шунда көтә-көтә тәмам түземлеге төкәнгән Тәскирәнең «Хафиш кайда, нигә чыкмый ул?» дип кычкыруы барысын да айнытып җибәрде. Кунак апай тиз генә янына килеп, инде йылы юк башлаган сабыйга «Хәзер чыга, әнисе аңа яңа киемнәрен киертә калды. Белә бит ул синең үзен озатырга керәсеңне, матур булыйм дигәндер» диде. Тәскирәгә бу сүзләр ошады күрәсең. «Менә минем дә күлмәгем яңа. Матурмы? Шиңа ошыймы? Минем дә Хафишга күлшәтәшем килә» дип әйләнгәләп тә алды.
Субханалла, күз тимәсен, бигрәк матур күлмәгең дип җырлап җибәрерлек булган бу. Кесәләре дә бар икән. Яңа күлмәкне котлап бүләк бирим әле дип кунак апасы сумкасыннан кечкенә генә бик матур кулъяулык алып кесәсенә салды. Эй, шатланды да соң сабый. Шул вакыт әнисе белән чыгып килгән Хафизны күреп, аның каршысына йөгерде. Күлмәген күрсәтте дә, кулындагы кечкенә төенчекне Хафизга бирде. Моны шашиңа, Фәлгать белән Мансурага. Төенчекне шунда белгә шишегеш. Тәшкиләдән күчтәнәш диген. Шабыл, тиеш кайт яме. Маһирә сабыйларга карап сокланып, Гөлҗәүһәр белән Мөхәммәд Нур да шушылай үскәннәрдер бичаралар дип уйлап куйды. Нургали бу тел бистәләренең сүзләрен тыңлап кына бетерерлекме дип, главный кучерны күтәреп, кузлага утыртты. Гәззәбануын да кулларында күтәреп килеп утыртмакчы иде дә, Маһирәсе тоткарлап, аз гына соңга калды. Аннан моңсу гына басып торган яшь кәләше янына килеп, ул өйрәткәнчә рус теле укыта бит. «Ну, милая моя, не скучай без меня, жди» дип, яңакларыннан үбеп алды. Шул чак түземсез Тәскирә: «Әни, нәлшә диде ул, нәлшә әйтте? Әйт инде» дип тапарды юк башлады. «Туктале кызым, әтиең әйтер әле. Әнә әтиеңнән сора» дип әнисе Маһирәне күзәтүен дәвам итте. Гәззәбануны әйткән дә юк инде. Көндәшләрнең әле моңарчы тел яшергәннәрен Саҗидә белмиме соң? Маһирә сүзсез генә моңсу күзләре белән Нургалиенә карап алды да, сөйгәненең маңгаеннан, бит урталарыннан үпте. Шушы мизгелдә ул ни генә булса да иренә булган мәхәббәтенең бер кайчанда сүрелмәячәген, хәтта шушындый авыр шартларда да көчәя генә барганын аңлады. Ахры, башкаларга да шуны сиздерәсе килде. Инде Нургали дә тарантаста үз урынын алгач һәм күчтәнәчләрне урнаштырып бетергәч, Зариф: «Әйдәгез, күршеләр, дуга кылыйк» диде. Һәр берсе урын табып утырыштылар. Юл дугасына сабыйлар да теләп кушылды. Дуганы тәмамлап, Нурислам чыгарга дип капканы ачып җибәрсә, капка төбендә җыйналган бала чаганы күреп шаккаттылар. Зариф: «Ай, рәхмәт төшкерләре. Кызым, бар әле, өстәлдәге кәнфитләрне алып чыкты, сөендер үзләрен» дип Маһирәгә дәште. Тегеләре: «Рәхмәт кунак апай, рәхмәт яусын кунак апай» дия чыр-шу килделәр. Шул мизгелдә Маһирә күңелемә бик якын вә кадерле бу авылның балалары өчен миңа кунак апай гына булып калырга язгандыр күрәсең дип уйлап куйды. Ә Чаптарның үз уя, кузгалып китәргә әзерлеген белдергән бөтен җаны, тәне хәрәкәттә. Бу хәрәкәттән җиз кыңгырау вә шелдерләр бәгыр кылларыңны тибрәтерлек итеп шыңлыйлар. Өстәвенә дәртләнеп кешнәп җибәрүләре. Хафизның куанышы эшенә сыймый, тиз генә әтисенә борылып: «Әти, дилбегәне бил үземә, син галмуныңны уйна» диде. Зариф та аны гына кушылды. «Авылны чыкканчы Хафиз алып барсын, ә син улың кушканны үтә, уйнап бар. Ташлыяр җыенына барасыз бит. Атыбызның холкын, малайыңның атны йөртә белгәнен күрдең бит инде. Таныш бул». Аннары Хафизга: «Әйдә балакаем, бисмиллаңны әйтә, Аллага тапшырып кузгат атыңны» диде дә үзе читкә тайпылды. Кечкенә күчернең нәкъ бабасына охшатып: «Әйдә малкай, атла» дип чак кына дилбегәне тартып куюына Чаптар кузгалып та китте. Нургали Гәззәбану ягына башын кыңгыр салып, әнисе яраткан «Ал Зәйнәбем» көен уйнап җибәрде. Озатучылар барысы урамга чыгып, һәр кайсы үз уе, үз теләкләре белән кадерлеләрен күздән күмелгәнче карап калдылар. Нургалиләр Ташлыярга киткәч, өйдә ниндидер эш пошыргыч бушлык хасил булды. Янында кунак апай дип бөтерелеп йөрүче, сөйләшергә яратучы Хафизның да юклыгы Маһирә өчен бу бушлыкны тагын да тирәнәйтте. Шушы йортка илаһи ям өстәп, бөтенесен авызына каратып тоткан сабыйны әби бабасы да бик юксына. Хафиз булмагач, Тәскирә дә керми. Аларның икесенә карап, сабыйларның үзара сөйләшкәннәрен тыңлап йөрү Маһирәгә аеруча зур юаныч булган икән. Аны хәзер иң борчыганы никахларын яңартуның болай озакка сузылуында төп сәбәпче Нургали үзе түгел микән? Бәлки, ул минем белән араны бөтенләйгә үзеп, авылда үзләре генә яшәүне телидер. Алай була калса миңа нишләргә? Эй Раббым, рәхмәтең вә ярдәмеңнән ташлама. Әгәр миңа ялгыз калырга туры килсә, сөйгәнемнең төсе дип карап юанырга балам да юк бит ичмасам.
Гәззәбанудан көнләшүләрем дә аның 2 тамчы су кебек Нургалиенә охшаган баласы булуында түгелме соң? Нигә? Нинди гынахларым өчен мине ана булудан мәхрүм иттең икән, Раббым? Үзем дә гаепле бит. Бары бер гинекологның фаразлавына ышанып, бер чара күрмичә еллар буе ваемсыз йөр инде. Нургалиемнең һәр вакыт янымда булуы, өстәвенә бик яратып, җыр музыка белән шөгыльләнүләребез, аның гыйлем истәүдә дә барыбызны сокландырып ирешкән уңышлары, барысы да уртак мәхәббәтебезне гел ныгыта барды. Күрәсең, соңгарак калып килгән шашкын мәхәббәтем мине тәмам сукырайткан ахыры. Нургалигә нәрсә? Баласы бар, Гәззәсе миннән 4 яшькә кечерәк тә бит әле. Әнә малайы белән ничек масая ул. Мине матур апай дип әйтүеннән дә бик тиз туктатты. Ничек матур итеп, яратып әйтә иде ул аны. Матур апай дигәнне ишетү үземә дә бик рәхәт булган иде шул. Шуны сизеп туктаткандыр да әле. Хәзер яңадан икенчесенә узу өчен дә бөтен чарасын күрәдер әле. Гиззел банаты янында, көндә мунча, ак келәт төнендә, көнендә гел алар хозурында нишләп узмасын ул? Мин җүләр. Әгәр монда Нургалиемә охшаган бер кечкенә балам белән кайткан булсам, никах яңарту, теге ярамый, бу ярамый дигән эш пошыргыч сүзләр булыр идемени. 3 елга якын мулла никахы белән ир хатыны булып яшәп, иреңне бер кочаклап алырга да ярамасын әле. Янымда балам булган булсамы, хәтта никахсыз булса да ничек кенә яратырлар я. Сабыйның ни гынахысы бар? Мин Хафизны карап туялмаган кебек, Гәззә дә карасына кыйлып йөрмәсие. Барысы да килешеп, кайткан көнне үк никахын да укыткан булырлар иде. Туктале. Тегеләр ташлы ярда чакта, нигә миңа да Гиззел банат апа белән сак кына киңәшеп карамаска?